Мин Петрова Галина булам. Мин тудым бу Кече Лызи авылында. Кечкенәдән бирле үстем монда, торам, эшлим. Минем семьям бар ие. Мин шул татар телне бик яратып, кечкенәдән бирле мин аны яраттым да, ничек ничектер өйрәндем, үзе үзеннән өйрәнеп, өйрәнә бардым инде мин аны. Хәзер менә бик кирәкле тел инде ул, татар теле, удмурт теле дә бик кирәкле тел, бөтен телләр яхшы инде алар. Мин үзем мәктәптә эшлим. Ну, кичкә Дом культурада да нитәм, эшлим инде. Костюмнар, менә минем өстә удмурт костюмы бар инде, кидем мин. Бу элеккеге костюм инде, әби, әбиләр киде шуны. Шуны шулар белән шуны киеп без биибез. Концертларда, смотрларда катнашабыз. Бик иске инде бу. Ә менә хәзерге заманда минем балаларым мәктәптә дә, дом культурада да менә шундый күлмәкләр белән бииләр алар. Менә бу костюм минем ансамбльне Тыпыртон ансамбле кия инде бу күлмәкне. Айлап кеше бар үзе. Аннары та кечкенәләрем бар әле минем. Чебиләйләр, алты кеше алар, алты кыз. Аларны менә шундый костюмнар, бик матур костюмнар, кызларым бик матур, биючеләрем дә, җырчыларым да бик әйбәт. Җырларга биергә яратам, шуңа сезгә бер әз генә матур җыр җырлап күрсәтәм. Мин сине шундый сагындым, сизәсең микән шуны? Ак бураннар каплап китсә, табарсың микән юлны? Син дә шулай сагына калсаң, карама җилләремә, җыр булып килеп керәсең, наз тулы йөрәгемә. Син дә шулай сагына калсаң, карама җилләремә, наз булып килеп керәсең, наз булып җирәгемә.